بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت ياس بولغان الله اسمه بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسنن باشقورستان وكيلدگى هم باشقورستان تطرلارنن ملي مدني افتانوميسنن بيوك اسلام تغليمتنى باغشتانغان ديني اجتماعي پروگراممسنن بوغنگى شغرلشن تقديم اتبز السلام عليكم عزيز ملت اخلاص دیمک اسلامیت تر، انسانیت نه الله غا خدمت اترمک تر، اخلاص بلن غمال قلیق، بز بو دنیا قنقلاره. مقصد تر غا ایرشونن این قسقا یولا اخلاص لک تر. خدمت لی و غزت لی تماشاچلار، از غزگا معلوم غایلا اول محبت مکتب در، غایلا اول نسل نسب هم قوم قبیله‌لر بزنند جان تمردر. آندا هر توغان بالانن اسم جسم نه تین بوسن ایده دیگن دغلار بزد. بیک کوب. اخازر سزنن اختبار غزگا اسلام نیگزلر روبریکسند یش والیم رمیس غزدینوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بارش حمد السنة هم ألوك مقتلار بس غلام نردن رب سي الله قا شلائد صلوات سلام نربس بيغمبرز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وحمد أنن صحابلرنا بلسايد مخترم وغزتل دين قرداشلرم Бүгінгі тапшыру балаларға есім қошу, ғұрып ғадатына, еласына, аның қабір мәсәлелеріне бағышланашақ. Берді, біз ең әуәл сізнің бізге жіберген сұрауларыңызға иғтибар етешекпіз. Әмді ол сұрауларының бірсі ол балаға қойшан есім қошырға тиішлі. Яғни, яған туған балаға қойшан есім берілер. Риваятларға көре, Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям Яңа туған баланаға бірінші күнінде ук есім қошуны хуп көрген. Шулай да қайбір хадислерде Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям балаға есім қошуны 7-ші күнде беруге тиішлі деп айтып қалдырған. Әхлі сүннат ғалимдарыбыз ашбу хадислерден шығып балаға туғаннан бірінші күнінде һәм дә 7-ші күнінде есім қошу сүннәт деп атайлар, һәм дә бу ғамал мустахаб санала. Яғни дин көзілгеннен әлігі ғамәл ол хош көріне, хам хуплана. Ғалимнары біз шулай да әйті ки, әгер де нендедір сәбәплер білен, нендедір сәбәплер арқасында есімні бірінші яки жетінші күнді әти аналары балаға бермеген екен, бұ да бір нендей ғайып түгіл, балаға 40 күн толғанға қадар есім берге тиішлі бола. Әлбәтте, берді шында шындай қағида бар. Ол да балаға есімні тез рәуіште берге керек, яғни қолдан келген қадар тез берге керек. Мұның да өзінің хикметлері бар. Аны да Алла берсе келешекте айтып өтерміз. Шулай да екінші мәселе біздің телевизор қараушыларымызды қызықсындырған, ол да есім беру, есім қошуның тәртибі. Ислам дінінде, яғни дінімізде Исім қошуның тәртибі шулай да Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям үйреткенше шыннан ғибараттыр. Әуәл баланы Кәғбәтулла, яғни қиблаға қарата ятқырылар башы белән һәм дә оң құлағына азан әйтіп, сол құлағына қамат әйтілер. Һәм дә азан белән қамат әйтілгәч, балаға бағышланып дұға қылыныр. Яғни сүннәт буенча исім қошуның тәртибі шул рәвешле. Шулай да біздің Русия мемлекетімізде Идел Урал түбегінде есім қошу йоласы өзінчәлекле нүктәләре бар. Әлбәттә, бирде бездә есім қошканда шулай да Коръан укып багышлау гадәте дә кирип калган, һәм дә ул әлеге вакытта да үз есім қошу йоласында үз орнын ала. Төрле өлкәләрдә әлбәттә
бу йоланың куллануы төрле рәвештә яшәп килә. Кайбер төбәкләрдә Коръанны исем кушудан әүәл укыйлар. Бездә исә Башкортстанда һәм дә тирә-як төбәкләрдә Коръанны гадәттә балага исем кушкач укыйлар һәм дә аңа багышлап Коръанның савапларын багышлап дуа кылалар. Шулай да сезнең тарафтан безгә юлланган сораулар арасында шундый сорауга без юлыктык. Ни өчен соң исем кушканда азан әйтелә һәм дә камат әйтелә? Ни өчен? Әлбәттә, моның да хикмәтләре бар. Әхли ислам галимнәре азан әйтү һәм дә камат әйтүнең 3 хикмәтен билгеләп үтә. Әлбәттә, моның беренчесе яңа туган балага ислами кәлимәләрне җитештерү. Ягъни, яңа туган балага Ислам динендә олуг саналган сүзләрне ишеттерү. Бу әлбәттә азан сүзләрендә ишраган Аллаһу акбар, ягъни Аллаһ бөек, шулай да ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна мухаммадар расулуллах кәлимәе шәһадәләре, ягъни мин таныклык кылам ки Алладан башка һич тәңре юк һәм дә Мөхәммәд пәйгамбәр аның кулы һәм илчесе. Шулай да бирдә намазга чакыру. Шулай да хайя аля салах дип әйтелә. Шулай да хайя аля фалах бәхет сәгъдәткә чакыру сүзләре. Һәм дә азан шәриф ла илаха илляллах сүзләре белән, ягъни тәхлил шәриф белән тәмамлана. Бу да барша самави диннәрнең асылын ташкил иткән сүз һәм дә Алладан башка һич тәңре юк дигән мәгънәдәдер. Әлеге сүзләр барысы да ислам диндә олуг зикрләрдән һәм дә ушбу сүзләрне балага җитештерү, аның колагына әйтү балага әлбәттә уңай тәэсир итә дип ышанабыз. Галимнәребез тарафыннан билгеләнгән азанның һәм камәтнең икенче хикмәте ул әлбәттә баланы төрле явыз көчләрдән, шайтан шәрреннән саклау. Билгеле булганча Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисләрендә азан әйтелгән чакта азан әйтелгән урыннан шайтаннар качырлар. Шайтан азаннан курка дип безгә җиткерелә. Шуңа да баланың уң колагына азан әйткәндә, сул колагына камат әйткәндә без мусульманнар ышанабыз ки Аллаһ Таала ушбу зикрләр сәбәпле баланы барша зыян китерүче явыз кешеләрдән күз тиюдән, шайтан шәреннән саклар дип өметләнәбез. Һәм дә азан һәм камат әйтүнең 3-нче хикмәте ул да шулдыр. Билгеле ки, азан һәм камат намаз алдыннан әйтелә. Азан намазның вакыты җиткәнен белдертү һәм намазга чакыру, камат исә намазның башлануын белдерткән. Зикр шәриф. Әлбәттә, сез сорарга мөмкин. Кайда соң балага исем кушкан чакта намаз? Хәзрәт, без бит бер дә намаз кылмыйбыз. Балага тик азан һәм камат кына әйтәбез. Ә азан намазы кая булган соң? Әлбәттә, бу хакта галимнәребез әйтә ки, кылынашак намаз ул да җаназа намазы. Ягъни биредә галимнәребез фикренчә ошбу хикмәт белән, ошбу йола белән Аллаһ Таала безгә дөньяның тиз үтәчәген. Әни азан белән камат арасындагы 15 минут вакыт кадәр булачагын әйтә. Һәм дә әлбәттә биредә балага да бер кадәр дәрес, әлбәттә бала моны аңламаса да аңа ул хис тойгы дәрәҗәсендә җиткерләшәк азанның сүзләре, кәлимәләре илә. Шулай да бу баланың ата-аналарына да бер зур хикмәт булып, аларга да ошбу дөньяда тырышырга, ислам динендә булып, Аллаһ Таала кушканны үтәп, тыйганнардан тыйылып, матур тибешәргә бер өндәү булып тора. Ягъни, бүген балагызга азан һәм камат әйттек, әзерләнегез, бер көн киләчәк, җаназасы да укылачак. Бер көн киләчәк, һәм дә ул Аллаһ Тааланың бәндәсенә җаназа да укылачак. Менә шушы 3 хикмәт безнең әһли ислам галимнәребез тарафыннан билгеләнгән һәм дә азан һәм каматның мәгънәсен безгә аңлата алар. Шулай да сезнең сорауларыгыз арасында шундый бер сорауга юлыктык. Балага нинди исем бирергә? Исем биргәндә берәр кагыйда бармы? Әлбәттә, бу сорауга җавап бирер өчен Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның
хадисләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк, һәм дә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм хадисендә әйтә: "Хакыйкатьтә кыямат көнендә Аллаһ каршына сез үз исемегез һәм дә аталарыгызның исемнәре белән чакырылырсыз. Шуңа да матур исемнәр бирегез. Матур исемнәр сайлагыз" дип әйтелә. Биредә күрәбез, исламда исем кушу йоласы нигезендә балага гүзәл, матур исем бирү. Әни матур исем, гүзәл исем ул яңгырау белән генә матур, гүзәл булган түгел, әлбәттә, мәгънәсе белән гүзәл булган. Әни исламда исем кушуда төп кагыйдә ул балага яхшы мәгънәле исем бирү. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм конкрет рәвештә дә кайбер исемнәрне китереп әйтә, һәм дә хадис шәрифендә Аллаһ Тәала каршында иң сөйекле исемнәр ул Габдулла һәм дә Габдуррахман дип әйтә. Әлбәттә, биредә күрәбез, Аллаһ Тәаләгә нисбәтләнгән исемнәр динебездә аеруча хуплана. Моны без, әлбәттә, үзебезнең тарихыбызда күргән мөмкин. Безнең ислами хаятыбызның бер чагылышы булган һәм дә иске революция кадәрге имамнарыбызның эшчәнлеген күрсәткән метрик дәфтәрләрдә без моңа юлгарга мөмкин. Һәм дә күрәбез, гадәттә бабаларыбыз Дин, Таҗетдин, Мөхәммәд Кәрим, Габдур Рафиг, Габдул Латиф шундый исламга нисбәтле булган исемнәр бирә булганнар. Әлбәттә, һәммәбезгә дә аңларга кирәк, исем бирү ул баланың киләчәген, аның ни рәвешле киләчәктә яшәешен билгели торган бер әйбер. Шуңа да балага нинди исем бирәбез икән, ул гомер буена шушы исем белән юлдашчы. Яни без балага нинди исем бирәбез икән, ул гомер буена шушы исем белән яшәячәк, һәм дә ошбу исем дә аңа тәэсир итәчәк. Шулай да ошбу исем матур мәгънәле булса, динебезгә нисбәтле булса, әлбәттә, ошбу баланың ошбу дөньяда тәүфик истиқаматтә булуы на китерер. Аның ошбу дөньяда һәм ахиратта да бәхет-сәгъдәт табуына, бәхет-сәгъдәткә ирешүгә бер вәсилә, бер сәбәп булып торыр. Мөхтәрәм телевизор караучылар, һәм дә сезнең тарафтан соңгы сорау шундый рәвештә яңгырый иде. Исемне алмаштырырга мөмкинме? Әлбәттә, бу сорауга җавап бирер өчен шулай ук Пәйгамбәрбезнең сөннәтенә мөрҗәгать итү лазым. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд билгеле булганча, риваятләрдән билгеле булганча, бер хадис шәрифендә Гасия исемле бер хатынга Гасия, ягъни гынахлы буларак тәрҗемә ителгән бер исем. Пәйгамбәрбез дә шул хатынга син Гасия түгел, ягъни син гынахлы түгел, син Җәмилә дип исемен алмаштырганы билгеле. Ягъни Җәмилә дә матур мәгънәсендә. Гарәпчәдән матур рәвешле тәрҗемә ителә. Күрәбез, ошбу хадистан Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм әгәр дә мәгәр теге яки бу сәбәп белән кешегә начар исем бирелгән икән, ул кеше, әлбәттә, моңа риза булмаса, әлге исем аңа зыян китерсә, бәхетле булуына сәбәпче булса, ул кеше ул исемне яхшырак, үзенә туры килгән, үзенең күңеленә хуш килгән исем белән алмаштырырга мөмкин. Шуның белән, мөхтәрәм телевизор караучылар, сезнең сорауларыгызга җаваплар без тәмам булды. Караганыгыз өчен зур рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Уфа баш калабызның мәгънәви һавасында Уфа Нур татар дәүләт театрының музыкаль җитәкчесе, композитор Афарим Акшурин Садык улы үзенең юбилей кичәләрен билдәләп үтә. Ифрат зур сәләт һәм сәнгать кешенә ия булган Афарим Акшурин Садык улының җырлары буын-буын яшьләребезнең күңелләрен үзенә җәлеп иткән әсәрләргә әверелде. Чөнки аның әсәрләре милли рух белән сугарылган,
жауһарлы хикмәтләр белән бизәлгән һәм илаһи низам белән яктыртылгандыр. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Афарим Садыкулы Акчуринның хезмәт сәхифәләренең берсен тәкъдим итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген фикребездән кичергән мәгънәви һава сезнең күңел офыкларыгызны җиһаннардан киң әйләсен. Хызур, җәннәт бакчаларыдай яңарып, дәвамлы булсын. Бүгенге программабыз инде ахырына якынлашты. Сезгә тагы да ил көннәребезгә шәрифият, кадер-хөрмәт, сездәргә гали дәрәҗәләр теләп дуалар кылмактабыз. Бик якында тагы да очрашканга кадәр.